Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына сөекле тормыш иптәше, газизәнкәй, кадерле әбекәй, хөрмәтле кодагый да булып яшәп килгән милләттәшебез Мустиева Мәрьям Аббас кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән ихластан аны гаиләсе котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, календарның елда битләре актарып, кабат-кабат синең туган көннәрең җитсә дә, минем өчен син һаман яшь, матур булып гомер кичерәсең. Мин сине беренче көн күрешкәндәй шашып яратам, хөрмәт итәм. Иң изге теләкләрне балаларга кушылып сиңа юлдым. Әнием, әникаем, нинди ягымлы һәм йөрәккә якын бу исем. Әни дип эндәшә алу үзе зур бәхет ул. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң хөрмәтле, иң якын кеше ул. Авыр чакларыбызда да, шатлыклы минутларыбызда да без әниләребезнең җылы кочагына сыенабыз. Әниләрнең йөрәк җылысы, балам дип эндәшкән ягымлы сүзләре безгә яшәргә көч бирә. Йомшак куллары белән башыңнан бер сыйпап узса, бөтен авыруларың, борчуларың беткән кебек була. Әнә шундый тылсымлы, бөек көчкә ия ул ана дигән изге зат. Мин дөньяда бик бәхетле бала. Чөнки янәшәмдә минем өчен җан атучы, сөенгәндә шатлыгымны уртаклашучы, кочагына сыенганда кызым, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әнием бар. Ул мине бөтен көчен, тырышлыгын куеп тәрбияләп үстерде. Кечкенә чагымнан ук миңа бар назын, җылысын бирде. Минем беренче сулышымны тоючы, күкрәгенә кысып юатучы, елмаерга, кешеләрне танырга өйрәтүче, тәүге тапкыр тәпи китәргә өндәүче, һәр яңа сүземә һәм хәрәкәтемә куанучы кешем ул әнием. Юкка гына ана җылысы, кояш җылысы димәгәннәр бит. Әниемнең назлы карашы да җир йөзендә яшәүче меңнәрне җылытырлык. Әнием шәшкән нурдан, аның карашыннан, тәмле сүзләреннән, үрнәк гамәлләреннән җылы тоеп яшим мин. Игелек китерүче, шушы барлык сыйфатларга да ия кешеләребез, әниләребез җәннәткә керергә хаклы бит. Шуңа күрә дә җәннәт әниемнең аяк астында. Дөнья киңлегенә тиңлим әнкәемнең йөрәге. Әнкәй, сиңа бүләк итәм бөтен дөнья гөлләрен. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт, бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы күрмә, Ходай олыласын үзеңне. Сабыр, гади, кешелекле, кылганнарың бары изгелек, борчуларың калсын үткәннәрдә, бәхетләрең булсын гомерлек. Ал син бездән тәбрик сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, тыныч, тигез тормыш, гөлшат яшәү, озын гомер безнең теләкләр. Гомерең матур узсын, әни бәгърем, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман көләч, матур булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Синең күңел сандыгыңа бәхет, шатлыклар тулсын. Гомеркәең аккан судай туктаусыз озын булсын. Син бит, әни, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге яшь бул, иң кадерле, якын кешебез. Кадерле, сөекле тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез, кодагыебыз. Сине туган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Синдәй кодагыйлар сирәк, акыллы, тыйнак үзең. Алтын бәясенә тиңдер әйткән безгә һәр сүзең. Котлы булсын туган көнең. Барыбыз теләк юллый. Синсез бу тормышта яшәү һич тә күңелле булмый. Хөрмәтле Мәрьям Аббасовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Безнең хакта гына әни уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни син безгә багышладың.
Біз deyip şatlandың da sin, biz deyip sağışlandың. Bütün ömrüngde әni, sin bizge bağışladың. İkiyesіңdir indesin, iyi anasыңdır inde. Tünlerinde bezini uylap, uyanasыңdır inde. Sin yıldızlarının yakıtısı, güllerinin hoş islesi. Ey beteniler küple ol, yokşul senin tüslesi. Sin yıldızlarının yakıtısı, güllerinin hoş islesi. Ey beteniler küple ol, yokşul senin tüslesi. Bizge sizdirmişegene, yıla boğalasın indi. Gitken sayın bizge bəxit, yurap qalasın indi. Az indi azəni sing'a, rəhmətlər eytügine. Sin biteni bizning için, bergine birevgine. Biz deyip şatlandың da sin, biz deyip sağışlandың. Bütün ömrüngde әni, sin bizge bağışladың. Az indi azəni sing'a, rəhmətlər eytügine. Sin biteni bizning için, bergine birevgine. Sin biteni bizning için, bergine birevgine. Sin biteni bizning için, bergine birevgine.